Игенчиликте көзгү эшләр фронтында җирләрне туңга сөрү төп юнәлешләрнең берсе булып кала. Игенче крестьян фермер хуҗалыгының басуларында да тракторлар гөлтесе тынып тормый. Урып җыелган җирләрне туңга сөрүп, киләсе ел уңышына нигез салына. Әлеге мөһим агрочараны тракторчылар өлгөр темплар белән башкаралар. Гүлүс Гайсин белән Шәмси Әхмәт Сәгәбиев көннәр аяз торганда басу мәшәкатьләрен озакка сузмый җиренә җиткереп эшлиләр. Бүгенге көндә азак гектарларда туңга сөрү эшләрен башкарып бетереп ятабыз. Шушы бер-ике көндә бетеребез дибез. Аннан соң көн барда ремонт эшләре белән заниматься итеп алырга дип уйлап торабыз инде. Хуҗалыкта барлыгы 2301 гектар җирдә туңга сөрү планлаштырылган. Бүген инде хуҗалык уңганнары эшне төгәлләп, техника ремонтына керешкәннәр. Игенче крестьян фермер хуҗалыгының баш инженеры Руслан Закиров билгеләүенчә, хуҗалык кышка әзер. Кирәкле дәрәҗәдә тырмалар, агрегатлар чистартылган һәм кышкы саклауга дәүләт стандартларына туры китереп куелган. Комбайннарны кышка әзерлеккә куеп бетердек дисәк тә була инде. Эштә әле скатерны куясы бар күтәртеп басу эшеннән туктадылар гына. Әле 1 басуда сөрүп бери 150 бүген иртәгә бетерәләр. 2 Беларусь 80 доллар. Лидә яркайда РТПда ремонтта. Аларында эше бетеп бара. 1 на ремонтка керттек. Алдагы көннәрдә алып шу 150 парасы бар инде. Ремонтка нигә илешкә РТПга яркайга. Алар җегетләр йөриләр, довольны йөриләр. Иртән итеп куябыз, кич барып алабыз. Язгы чәчүдән бушаган культиватор чәчкечләрне җәй көне үк төзекләндерә башлаганнар. Димәк, игенчеләр чананы җәйдән, арбаны кыштан әзерлә дигән халык әйтемен күз уңында тотып, киләсе язгы кыр эшләренә дә алдан әзерләнәләр.